Әдәм баласы табигатькә игътибарлырак булган сайын, ул да муллыгы, матурлыгы белән җавап бирә. Буа районы халкы быел аккошларга карап хозурлана. Әлегә кадәр алар Түбән Нарат баш авылы күлендә генә күренсәләр, быел 15 елдан соң кабат Кыр Тәүгелдесе авылы янындагы сулыкка да 5 аккош килгән. Кошларның әйләнеп кайтуын табигатьнең экологик яктан саф һәм авылның тыныч булуында күрәләр. Бу хакта Буадан үз хәбәрчеләребез Ранис Әхмәтшин белән Сирин Хәсәнов язмасында. Кошлар табигатьнең йөзек кошлары, әлеге зиннәтле гырур кошлар үзләренә иң матур, иң җимле, иң мәрхәмәтле урыннарны гына сайлыйлар. Кыр Тәүгелдесе авылындагы плотинада үз иткәннәр алар. Димәк, биредә аларга рәхәт, димәк, аның халкы да аларга мәрхәмәтле. Чөнки аккошлар хисталык, мәхәббәт һәм тугрылык символы булып торалар. Безнең экология әйбәттә дип уйлыйм инде мин. Һава торышлар безнең жактан иләр. Солығыбыз бар инде, зор платинабызны мотор иттереп ремонт ясадылар. Анда мотор утраулар бар инде, мотор булаклар үсәмне, аларга шул яшәргә безнең якларда уңайлыклары бар дип беләм инде. Сирәк күренеш инде. Моннан бер 15 ел тому назад монда 2 аккош җирдәләре бер атна чамасы. Шуннан бері көрінгенлері жоқ еді. Бұл бірінші мәртебе 5 шәуі келгендер. Икісі тег жақта қаланы, осы ішісі бұл жаққа көшкендер деділері, қазір құмышт қосылғандар да көрген жоқ арада. Табигатьнең матурлыгына сокланып, үзләрен горур тотып, безнең төшерү камераларынан да курыкмыйча, киресенчә үзләрен чын хуҗаларча тотып йөзеп йөрделәр. Курыкмадылар, очып китмәделәр. Кошларның матурлыгын күрергә авыл кешеләре генә түгел, читтән килүчеләр дә күп булган. Килүчеләр аккошларны фоторәсемгә төшергәннәр. Гомумән, авылда торган сайын яңа төр кошлар барлыкка килә башлаган. Кайберләрнең исемнәрен дә белмибез, әмма бик матурлар ди Рәшидә апа. Без мал чагында күрмәгән кошларда Күренә күренә башладылар, ниләр, яқыралар. Бакчаларда да үзебезнең яшелчә бакчасында да күренә инде ул кошлар киләләр. Төрле матур кошлар, элек алар күренмиләр. Менә шул сул буйларында куаклыклар, аларга яшәргә урын булганга шулай киләләр дип уйлыйм инде мин. Бу сулу һәм горур кошлар авыл кешеләренең йортларына бәхет һәм муллык алып килсен дигән теләктә каласы килә.